Assalamu alaikum aziz milletdaşlar, sağlarmısınız hürmetli televizor qarovchilar, bir-biringga yilmaysang, dünya yoqtirib, jillanib kelishasizmi? Әлбәттә. Һәм шуңа күрә һәр көнне елмаюдан һәм манзара тапшырудан башларга кирәк. Сезне иҗаттыр кеме? Һәм без алып баручылар Айваз Садыров, Әдилә Сафарова сәламлибез. Исәнмесез? Буйсынга, фигурага зыян китерми торган иң популяр җиләк-җимеш мандарин икәнен белә идегезме? Ул иң аз калорияле җиләк-җимеш санала. Мандарин йомшагы 89% судан һәм 12% шикәрдән тора икән. Ул аппетитны, матдәләр алмашу процессларын яхшырта, гипо һәм А витамины вакытында кулланыла. Мандаринның җимеше генә түгел, кабыгы да бик файдалы. Алдагы минутларда сүз шул хакта булыр. Халык арасында кибеттә мандариннар өчен низак чыкканын күргәнегез бармы? Әйе, бу хәлгә бигрәк тә кыш айларында тап булырга мөмкин. Әмма бүген сүз ул хакта түгел. Бүген әлеге яраткан җиләк-җимешнең файдасы хакында сөйләрбез. Дөресрәге, мандарин кабыгының файдасы турында. Еш кына чүпчелегенә озатылучы мандарин кабыгы көнкүрештә, матурлык өлкәсендә һәм халык медицинасында ярдәм итә. Киптерелгән кабыктан чәй пешерсәгез, суык тиюдән, йокысызлыктан, нерв авыруларыннан ярдәмен күрерсез. Шулай ук мандарин кабыгы һаваны чистартыр, бактерияләргә каршы торыр, гомумән озакка чыдам булган исе сезнең кәефне һичшиксез күтәрер. Шәй хакында әйттек, ә менә конкрет авыруларны дәвалар өчен айрым кагыйдәләрне истә тотарга кирәк. Мисал өчен суык дигәндә, тамак авырулары булганда мандарин кабыгын суга салып кайнатырга һәм капланып хуш исле парны иснәп утырырга кирәк. Шулай ук мандарин кабыгыннан ясалган төнәтмә бүлмә гөлләренең үсүенә дә йогынты ясар. Ә кабык үзе гөл яки агач тирәсендә иләшкән вак бөҗәкләрдән, кырмыскадан саклар. Яз җитүгә нибары 6 көн генә калып бара, чәчәкләр, кояш, җылы яратучылар кышкы көннәрдән уяначак. Әгәр дә сезгә уяныр өчен чәчәкләр һәм җылылык кына җитми икән, моны хәл итү бик җиңел. Сезне бары тик флорист Лилия ханым белән Ләйсән Гайдуллинага гына бирергә кирәк. Чәчәк яратучылар телевизор экраннары каршына якынрак утырыгыз. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучыларыбыз, без һәр вакыттагыча сезне Лили Бутик студиясыннан сәламлибез. Хәерле көн, Лилия ханым. Хәерле көннәр, Ләйсән. Сез сизәсезме, урамда кышылар сайрый, кояш та яктырак безгә карый башлады, безне җылыта башлады. Аллага шөкер, инде тиздән яз да килеп җитә. Шуның кадәрле сагындык име, Ләйсән? Әйе, сагындырды шул яз. Шуңа күрә без бу композицияләрне нәкъ менә язгыча булачак. Безгә моның өчен кирәк булачак һәр вакыттагыча шундый матур тартма. Моның өчен без инде шылатып губканы куйдык. Мимоза чәчәкләре, алсу төстә, лиловый төстә дип әйтегән чәчәкләр кирәк булачак. Һәм тал берсе. Тал берсе, тал будакларында куячакбыз. Хәзер инде чәчәкнең төрләренә санап бетик. Без монда герминия чәчәген алачакбыз. Ул безнең ромашкага охшаган име? Төслесе дип әйтегәндә. Әйе. Бу пионовидная роза. Монысы да пионовидная роза. Аның исеме Ләйсән. Ахара исемле. Шәй розасы сикеле. Әйе. Бу азотамнус. Бу чәчәкнең исеме Ләйсән кызык. Хмелациум икенче төрле аны wax flower диләр. Кызлар өйрәнә алмаганда мин аларга әйтәм, wax flower, вак чәчәк. Әйе. Так, менә монда лилия чәчәге пионовидная. Һәм башкалар. Алайса, композицияне ясый башлыйк. Алдан без ире чәчәкләрне алабыз. Хәзер инде бу бик матур чәчәкне дә куябыз. Аны истәде. Монда истәмле. Шәй розаларында. Менә шулай итеп без карыйбыз чәчәкнең урыны кайсы җирдә. Ул матуррак күренәчәк.
Менә без ике тол ботагын сайлап алдык. Берсе ачык төстә, берсе шундый алсурак, кайсы килешер икән. Бусы да бик матур. Миңа калса, куе төс контраст бирешәгәйе. Алайса шуларны куябыз. Ләйсән, безнең композиция әзер дә сыман, ләкин шуның кадәрле күңел кояш көтә. Абызның кояш төсендә ул әлбәттә мимоза. Мимозаны куябыз. Шуның өчен без мимоза куячакбыз. Бу Италиядан кайткан мимоза. Шуның өчен ул кояш энергиясе белән тулыланган. Менә шундый күз явын алырлык композициябыз әзердә булды. Бу композицияны бүләк итсәң дә була, өстәлгә, өйгә алып куйсаң да була. Ул һәр вакытта сезнең күңелегезне күтәреп торачак, шулай бит, Лилия ханым. Әйе, күңелне күтәрә, өйне бизи. Чөнки менә бу алсу төсләр, сары төсләр, нәкъ менә безнең күңелләр мохтаҗ төсләре бәйтәсе килә. Без сезнең сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Киләсе очрашуларга кадәр. Яз килгәнче шаңгы, шана шуып өлгермәгәннәргә әле тагын берничә көн вакыт калды. Өлгерегез дип әйтәсе килә. Аңарчы һава торышын карап узу комача аламас. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыштан бөгелмә балазакай Әлмәттә болытлы көн кар явачак, 5 градус салкын. Төньяк көнчыгыштан Түбән Кама ярышчалы Алабугада аязучан болытлы көн кар явачак, температура 6 градус. Төньяктан Актаныш Агржи Менделеевскида болытлы, явым төшемнәр көтелә, 7 градуска кадәр суыта. Төньяк көнбатыштан Орша Кукмара Балташта болытлы, температура 8 градус. Көньяк көнбатышта Болгар буе Чүпрәлдә кар явачак, 7 градус салкын. Чиста Нурлат Мамадышта шулай кар явачак, 10 градуска кадәр суыта. Юлларда бозлау һәм кар көртләре зинһар өчен игътибарлы булыгыз. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, кар явачак, температура көндез 7-9 градус салкын. Җил төньяк көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 741 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 88%, җирнең магнит кырытыныш. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Безнең каналда калыгыз. Язма матбугатка күзәтү ясар вакыт килеп җитте. Бүген Сәхнә журналының февраль санына күзәтү ясарбыз. Сәхнә журналының февраль саны сәнгать өлкәсендә исемнәре танылган, татар мәдәнияте үсешенә үз өлешен керткән шәхесләргә багышланган. Яңа санда татар җыр сәнгатенең легендасы Татарстанның халык артисты Илһам Шакиров турында истәлекле язма, популяр блогер һәм журналист Альберт Шакиров белән әңгәмә, Татарстанның атказанган артисты Рифат Зарипов белән интервью тәкъдим ителә. Тышлыкта нәфис сүз остасы Татарстанның атказанган артисты Илсур Мортаза. Укучыбызны Татарстан театрлары тормышы белән таныштыруны дәвам итәбез. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында янәдән премьера. Яңа санда Әмирхан Неникинең Рәшә повесты буенча куелган спектакльгә карата галим фикерләре һәм тамашачы карашы. Аяз Гыйләҗев исемендәге Чаллы Татар дәүләт драма театрының башкарма директоры Рәсим Хафизов белән әңгәмә. Шулай ук журналда Сабир Өмедбаев исемдәге Минзәлә Татар дәүләт драма театрының элеккеге директоры Роберт Шәймәрдановның якты истәлегенә багышлап, хатыны хезмәттәшләренең истәлекләре дөнья күрде. Түбән Кама театры директоры Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе. Рөстәм Галиевның Шаклар дип исемләнгән үзенчәлекле басмасы дөнья күрде. Китапны тәкъдим итү кичәсенең истәлекле мизгелләре Сәхнә журналының февраль санында. Бу санда сәйяр балалар һәм яшүсмерләрнең республика театр фестивале катнашучылары өчен ярдәмлек буларак Габдулла Кариев һәм мәшһүр сәйяр труббасы тарихына багышланган сәхнә әсәре дөнья күрде.
Мәктәп сәхнәсе сәхифәсе кысаларында мондый пьесаларны даими биреп барырга планлаштырабыз. Яңа санның музыкаль сәхифәсен парлы дуэт Рафил Жәләлиев һәм Илмира Гыйлфанова җыры бизи. Җырлы гаиләнең йолдызлы сөюм җырының аранжировкасын укучыбыз да куллана ала. Моның өчен бартык журналда урнаштырылган QR-код аша үтәргә генә кирәк. Сәхнә журналы белән вакытыгыз күңелле һәм файдалы үтсен. Замана балаларның сулышын яхшы тоючы Сабантуй журналының февраль санына күзәтү ясыйк. Сабантуй журналы хыялларны чынга ашырырга булыша. Журналист һөнәрен үзләштерергә телисеңме? Сабантуй һәм Салават күпере журналлары каршында эшли башлаган Ихлас мультимедиа мәктәбенә кушыл. Биредә һәр җомга сайын мин журналист булам дип аталган онлайн дәрес уздырыла. Дәресләрне республиканың танылган журналистлары алып бара. Уку һәм әдәбият фәннәреннән бишлеләр генә аласың килә икән, балачак әдипләре белән таныш. Ихлас мультимедиа мәктәбендә бүгенге көн язучылары һәм шагыйрьләре белән ай сайын онлайн очрашулар уза. Бу дәрестә син язучының тормыш юлы, иҗаты, гаиләсе, киләчәккә планнары белән таныша аласың. Якыннарыңны тәмле ризык белән шаккаттырасың килсә, тәмле тамак сәхифәсенә күз сал. Зәйнәп телеңне йотарлык шаурма ясарга өйрәтә. Самокат турында хыялланасыңмы? Юл хәрәкәте иминлек темасына рәсем яса һәм имин йөр бәйгесендә катнаш. Җиңүче шәп самокатка ия булачак. Максатың спорт остасы булу икән, демәк спорт Тим проекты белән танышырга вакыт. Сабантуйның февраль санында регби остасы Алексей Бурдин җиңү серләрен ачачак. Өр-яңа комикс, кызыклы сканворд, укучылар иҗаты һәм бик күп мавыктыргыч уеннар булар. Барысы да Сабантуйның февраль санында. Укы, кара, уйна. Матбугат турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Бездә кунакта Казан утлары журналының баш мөхәррире Рөстәм Галиуллин. Рөстәм, исәнсез? Исәнсез. Нинди яңалыклар һәм гомумән нинди вакыйгалар белән бүгенге көндә яна кия Казан утлары журналы? Казан утлары Аллаһка шөкер чыгып килә. 101-нче яшен каршыларга әзерләнә бит инде. Иң олы тарихлы журнал, әдәби журнал Россия тарихында. Шул вакытта без әле башка төрле конкурслар оештыру белән дә, сәяхәтләр, сәфәрләр белән дә шөгыльләнәбез. Менә яңа гына 17 февральдә Татарстан Көрәш Федерациясе белән бергә оештырган Мәйдан батырлар өчен дигән әдәби конкурсына йомгак ясадык. Ул Акбарс Көрәш сараенда Муса Җәли исемендәге турнир барышында җиңүчеләрен тәбрикләдек. Һәм менә ел дәвамында безнең язучыларыбыз, мәктәп балалары көрәшчеләр турында, көрәш тарихына багышланган вакыйгалар турында, остазлар хакында әсәрләр юллады, повесть һәм хикәяләр, мәктәп балалары инде шигырьләр. Иң кызыгы 140 эш килде. Иң нәтиҗәлесе безнең көрәшчеләребез турында кызыклы вакыйгалар турында менә дигән әсәрләр язылды. Алар инде Казан утларында басыла килде һәм 23-нче елда да ай саен дөнья күрәчәк. Шушы конкурстан соң күңелләрендә бер канәгатьлек хисе калды. Чыннан да безнең көрәшчеләребез, алар милләтнең чыннан да бик зур шәхесләре икән. Алар мәйданда спорт ярышларында гына көрәшүчеләр түгел, милләт өчен көрәшүчеләр, тел өчен, үзләренең туган җирләре өчен көрәшүчеләр дигән хис калды. Һәм менә шушы майдан без инде яңадан конкурс башлап җибәрдек. Каләм ияләре һәм яшь балалар арасында сез иң гүзәл кеше икәнсез дигән укытучылар һәм остазлар турында. Монда инде мәктәп тормышы, мәгърифәтчелек тарихы безнең татар халкының 1 декабрьгә кадәр каләм ияләре арасында повесть һәм хикәяләр номинациясендә, мәктәп балаларында шигырьләр номинациясендә әсәрләр көтеп калабыз. Әле шуңа сап елда шундый бит әле. Елда шулай дип игълан ителде. Яхшы, Казан утлары журналы соңгы сонда ниндирәк иҗат белән сөендерәчәк укучыларын? Гадәттә менә безнең әдәби журналларның битендә бигрәк татар журналларының, Казан утлары журналының һәр вакытта да биеклеген шигърият билгели. Ул бездә һәр вакытта да югары дәрәҗәдә булды. Бу санда да күп кенә шагыйрьләребезнең шигырьләре чыкты, дөнья күрде. Ләкин журнал турында гадәттә проза әсәрләре укыганнан соң фикер итәләр. Журнал уңышлы чыкканмы, укылышлымы, укылышсызмы? Бу санда безнең төп әсәр буларак Фирдус Гыймалдиновның Хан урдасы үзбәк дигән тарихи романы дөнья күреп килә. Бу җиңү яулаган конкурста җиңү яулаган. Без бит инде үзбәк ханны беләбез тарихтан. Ул безнең Алтын Урданың иң матур, гүзәл чорында идарә иткән. Ул вакытта үзе дә затлы зыялы шәхес булган. Шәшәк аткан дип әйтәбез инде Алтын Урданы. Үзе дә ислам динен керткән бит инде дәүләт дине буларак. Ләкин Фирдусның әсәре гадәттә тарихи әсәрләрдә мондый чор турында бер яклы була бит инде. Ул уңай герой була, андый хан. Фирдус Гыймалдинов андый юлдан китмәгән, ул үзбәк ханны андый идеал шәхес дип бирмәгән. Аның шул кимчелекләре, уңышсызлыклары, дәүләт
тоткандагы теге безнең хаталарыбыз, ул хаталы да, уңышлыклары да бар. Дөресен әйткәндә, бу романда ачык хакыйкать бик күп инде. Ул яктан караганда, ул бик укылышлы да, ул вакытта сораулар да тудыра, килешәсең дә, килешмисең дә, ләкин әдәби әсәр ул шундый булырга тиеш тә инде. Һәм шушы ничә сонда бирелеп барачак? Ул гыйнвар аенда башланды, февраль да басылды, март аенда ахыры дөнья күрәчәк. Сый бетә димәк, шушы соннарга. Чөнки мин хәтерлим, Шурук Фирдус Гамәлдиновның Буа романы чыккан иде. Ялгышмасам 5-6 сонга сузылды. 4 сон узган. 4 сондамы, мин шулай дип хәтерлим. Шуңа күрә мине менә бу формат, миңа бик ошый бу формат. Беләсезме, аерым-аерым өлешләп уку, чөнки кайракта китап үзе зурлыгы белән куркыта, ә журналда бик җайлы, җиңел кабул ителә. Шулай безнең укучыларыбыз һәрвакыт инде чит илләрдә язалар инде, электрон почтага да, үземә дә шәхсән әйтәләр, пьесалар җитмәделәр, укысыбыз киләделәр. Элек Казанларда иш баслайды, шуннан да игътибар иткәч, без аларны тулканбыз икән. Менә бу санда Илгиз Зәйниевның Шия тавы дигән пьесасы басылды. Илгиз инде ул безнең бүгенге көннең иң әйдәп баручы драматургларның берсе, һәм бу әсәре дә аның теге кызыклы, маҗаралы тормыш, аны да укучыларга тәкъдим итәр идек. Шулай ук публицистика һәрвакыттагыча дөньяда танылган галимнәребезнең белән таныштыруны дәвам итәбез, татар галимнәре белән. Шушы Болгарда Ислам динен кабул итү рубрикалары бар. Районнарда эшләп килгән әдәби берләшмәләргә игътибар итәбез. Бу санда түбән Кама шагыйрьләре иҗаты басылды. Гомумән алганда Казан атлары әдәби, иҗтимагый, сәяси журналлары үзенең функциясын башкарып килә. Менә күп кенә әйберләр сорап язалар дисез. Шул язучылар арасында, укучылар арасында үзләре дә сезгә ай сайын нәрсәдер язып җибәрүче шундый актив укучылар бармы? Бар. Менә бу айда гына ике зур кайтаваз килде. Ул кайтаваз дисәң генә аны әйтергә дә әйтеп бетерергә мөмкин түгелдер. Чөнки ул шул хәтле аналитик әсәр, фән галимнәренең шикелле, ул гади укучылар. Берсе Казанныкы, берсе районнан. Анда Нәбирә Гыймаддинова, Рәдиф Сәгъди романнары хайран гына тәнкыйтьләнгән дә, фикерләре туып, үзенең дә фикерләрен язган. Без аларны бастырып барырга тырышабыз. Менә бу укучыларныкын әлбәттә бирәчәкбез инде. Казан утлары тәкъдим итә сериясыннан кичкенә кисә китаплар әле чыгуны дәвам итәме? Барамы? Ул кисә китапларны сорыйлар, чөнки 18нче китапны чыгардык. Һәм китаплар бетте. 3000 тираж белән чыгып барган. Хәзер инде 19нчысы, 20нчысын әзерлибез. Ай сайын булмаса да елга унлап китап чыгарырга исәпләп торабыз. Чөнки ихтыяҗ бик зур. Аны инде хәзер укучылар да һәм төрле китап сату шилтәре белән шөгыльләнүче кешеләр дә кызыксына башлады. Чөнки аларга да кызыксындыру тудырды. Һәм мин сорамакчы идем инде, менә балалар журналларын без инде хәзер башка журналларны электрон сәүдә мәйданнарында ала алабыз. Казан утларында анда табып була микән? Казан утлары бөтен маркетплейсларда бар, Вайберста да бар, Озонда да бар, Казан Экспресста да, аларны төмәннән дә алалар һәм яхшы гына сатыла. Артуга да бара, бу алым безгә ярдәм итте. Аннан соң электрон дип әйттегез, электрон формат. Без быел менә шушы көннәрдә дип әйтик инде Казан утларының 100 еллык архивын күз алдына китерегез. 100 ел, бер сан 192 бит, елга инде 2000-дән артык сан, 2000-дән артык бит. Барысын да PDF-ка күчереп битердек. Инде хәзер Word-ка күчердек. Инде хәзер төзәтеп торабыз шуны. Теләгән һәркем инде бүгенге көннән Казан утларының бөтен саны белән дә безнең сайттан киреп таныша ала, җикли ала, файдалана ала. Инде китапханәләргә барып эш язырга теләүче студентларга бер дигән мөмкин. Бу эш инде бүген үк башланды. Күрәсең, Рөстәм безгә электрон версиясе белән килгән журналның да бүген. Бик зур рәхмәт, Казан утлары янсын, укучыларда уку теләген уятсын дигән теләкләр белән сезнең белән саубуллашабыз. Амин, бик зур рәхмәт. Кунагыбыз Казан утлары журналының баш мөхәррире Рөстәм Галиуллин белән саубуллашып тапшыруны дәвам итәбез. Дөньяның Гиннес рекордлар китабы иң озак яшәүче песине теркәгән. Ул Бөек Британияның Фелоси исемле мәчесе икән. Бүген аңа 27 яшь. Кеше гомере белән чагыштырсаң, бу 121 яшькә туры килә. Дөньядагы башка яңалыклар белән Алия Сәлимҗанова таныштырыр. Гыйнвар азагында Узун авылы тирәсендә урман хуҗалыгы хезмәткәрләре ялгыз аю баласына тап булган. Сабый әнисеннән адашып калган булырга мөмкин. Кызыл китапка кертелгән Тяньшань кыңгырт аюы булганлыктан бәләкәчнең браконьерлар кулына эләгү ихтималы бар икән. Илнең табигать байлыклары министрлыгы хезмәткәрләре табылдыкны Ташкент зоопаркының тернәкләндерү үзәгенә урнаштырырга була. Белгечләр тикшергәннән соң аю баласының җинесен ачыклаганнар һәм нык арыкланганына игътибар иткәннәр.
ей 11 месяцев, вообще она должна весить. Аңа 11 ай, ул 35-45 килограмм шамасы булырга тиеш. Аның авырлыгы нибары 18 килограмм гына. Аю баласы ана jinстән. Бу йырткыч яшелчәле итле ботка бал, шоколадны бик тәмләп ашый икән. Шул рәвешле тазара да башлаган. Зоопарк хезмәткәрләрен беренче мәлдә сабыйның сәламәтлеге борчый. Бирегә эләгеп 3 көн үткәч, аңа махсус препаратлар, витаминнар бирелгән. Алга таба йыгышлы чирләрдән шул исәптән кытыру чиреннән дә вакцина ясалачак. Алдагы язмышы әлегә хәл ителмәгән, аю зоопаркта калыр мөгаен. Чөнки озак вакыт тернәкләнү үткәннән соң, аны табигатькә чыгарып җибәрү үлем белән берди хезмәткәрләр. Әлегә бәләкәчкә матур кушамат эзлиләр. 60 яшьлек Юрий Пресновның иртәсе кахвәдән башлана. Алга таба нинди һава торышы булуына карамастан, велосипедта йөрү һәм Нева елгасында кыйыну белән дәвам итә. Көн тәртибенең шулай оештырылу сәбәпле пенсионер интернет йылдызына әверелгән. 20 елга якын ул бызлы суда кыена. Мин көндә зарядка ясыйм. Кышын көненә 15-20 чакрым, җәен тагында күбрәк араны велосипедта йөреп узам. Көндә Нева елгасында су кыенам. Спорт белән шөгыльләнү сәламәтлекне, иммунитетны, йөрәк кан тамыры системасын ныгыта. Минем хәтта медицина картым да юк. Шул ук вакытта Юрий шыныгу дәресләрен бары тик тәҗрибәле йөзүче Морж киңәше белән генә башларга кирәклеген дә искәртә. Футбол, баскетбол, волейбол, шаңгыда, тимер аяқта шуы, нәфис гимнастика, теннис, жеңіл атлетика. Бу исемлекне әле бик озак дәвам итәргә булыр иде. Яраткан футболчы, гимнаст, теннисчылар өчен җан атабыз, аларга багышланган китаплар, газета, журнал битләреннән интервьюлар укыйбыз һәм әлбәттә спорт яңалыклары белән танышып барабыз. Сирәк-мирәк үзебез дә спорт белән шөгыльләнеп алабыз. Чөнки спорт белән дус булган кешенең сәламәтлеге нык була, ул физик тәрбия генә түгел, рухи тәрбия дә бирә. Сезне спорт дөньясы сәхифәсе алып баручысы Миләүшә Фәтхетдиновага бирәбез. Миләүшә, рәхим итсез сиңа. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Узган тапшыруда без ат спортының төп төшенчәләре белән таныштык, кызыклы фактлар тупладык. Бүген без бу нәзакәтле һәм мактырыш спортның төрләрен барларбыз. Ат спортының иң кызыклы юнәлеше киртәләр аша сикерү яки конкур. Уңыш казану өчен җайда кыю һәм тәвәккәл булырга, төгәл исәпли белергә тиеш. Аттан киртә өстеннән очып барганда һәм җиргә килеп төшкәндә тигезлекне саклый белү сәләте таләп ителә. Көчле мускул, яхшы координация. Җайдакта һәм атта да булырга тиешле төп сыйфат. Ярышлар конкур кырында үткәрелә. Анда билгеле бер тәртиптә күтәрмә киртә, коймалар һәм башка төрле каршылыклар төзелеп киткән. Бу спортның икенче түрі әйләнеп чыгу яки выездка. Җайда хайван өстендә хәрәкәтсез, аны идарә итмичә диярлек утыра. Шул вакытта ат аяклары белән бии, төрле элементлар, фигуралар башкара. Шуны әйтеп үтәргә кирәк, әйләнеп чыгуда бөтен атта катнаша алмый. Алардан куәт һәм җитезлек, җайдакны тыңлый белү, тынычлык, сабырлык сыйфаты таләп ителә. Гади бию өлешен башкару өчен генә дә еллар дәвамында бик катлаулы һәм зур эш алып барыла. Бу видеоязманы карагач кул чабып әфәрин генә диясе кала. Ә без дәвам итәбез. Җигүле атларда чабыш, бәйгедә 2, 3, 4, 5, хәтта 8 ат катнашырга мөмкин. Төрле киртәләр куелган махсус мәйданчыклар булдырыла. Билгеләнгән маршрутны мөмкин кадәр чиста узарга кирәк. Шул ук вакытта хөкемдарлар атның кыяфәтенә, аны йөртүче кешенең кием матурлыгына да игътибар итә.
3 günlük yarış turunda da сөйләп үтмичә булмый. Сүз Трейборье турында. Бу 3 сынау да бер аргамак өчен каралган. Алар хайванның күнегүләрен һәм түрі яклап әзерләнүен күрергә мөмкинлек бирә. Беренче көн атның тыңлаучанлыгын, күндәмлеген күрсәтү өчен билгеләнгән. Алар махсус манежда чыгыш ясый. Икенче көн барышында атның җитезлеген һәм чыдамлыгын, шулай ук сикерү сәләтен ачыклыйлар. Ул җимерелми торган киртәләр белән кисешкән җирлек буйлап уза. Өченче көнне инде кыр шартларында авыр сынаулар үткәрелә. Бу чарада хайванның эшкә сәләте һәм сабырлыгы тикшерелә. Минемчә, бу Трейборьеның иң кызык өлеше. Ат спортының джигитовка деп исемләнгән хәрби гамәли төре дә билгеле. Көнчыгыш халыкларының бәйгесе ул. Җайдак махсус өйрәтелгән атны виртуозларча тыңлата белүен күрсәтергә гимнастик һәм акробатик күнегүләр башкарырга тиеш. Бу гаять мавыктыргыч тамаша. Тирә-юньдәгеләргә үзенең җылылыгын бирә алган иң акыллы һәм тугры җанлы хайваннарның берсе аттыр мөгаен. Алар югары үсеш алган нерв системасы һәм искиткеч хәтергә ия. Шуңа күрә ат спорты бай тарихлы, гаҗәеп киң кырлы һәм күп төрләрдән гыйбарәт булган юнәлеш. Иң мөһиме, бу нәзакәтле һәм матур хайваннарга хөрмәт күрсәтергә онытмаска кирәк. Шул очракта гына ат кешегә карата шундый ук мөнәсәбәт белдерер. Ә мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Миләүшә, бик зур рәхмәт, без дәвам итик. Гаиләсе өчен ул ныклы терәк, ышанычлы ир, дуслары өчен киң күңелле, юмарт, ярдәмчел дус. Сүз Замандаш сәхифәсенең бүгенге герое Әнсәр Галиев турында. Апас районы Олы Булгайыр авылында 6 балалы гаиләдә туып үскән Әнсәр абыны язмыш җилләре биек тауга алып килә. Аның хезмәт юлы гаиләсе үзе һәм игелекле эшләре белән якыннанрак танышый әле. Миләүшә, бик зур рәхмәт, без дәвам итик. Гаиләсе өчен ул ныклы терәк, ышанычлы ир, дуслары өчен киң күңелле, юмарт, ярдәмчел дус. Сүз Замандаш сәхифәсенең бүгенге герое Әнсәр Галиев турында. Апас районы Олы Булгайыр авылында 6 балалы гаиләдә туып үскән Әнсәр абыны язмыш җилләре биек тауга алып килә. Аның хезмәт юлы гаиләсе үзе һәм игелекле эшләре белән якыннанрак танышый әле. Әнсәр абый Апас районы Олы Булгайыр авылында дөньяга килә. Кичкенәдән тырышлыгы, белемгә омтылуы, эшкә җаваплы каравы белән аерылып тора. Башта техникум, аннан институтта белем ала. Хезмәт юлын туган авылында бригадир булып башлап җибәрә. Агроном булып эшләп ала һәм язмыш җилләре аны биек тауга алып килә. Озак еллар сельхозхимиядә, аннан Киров, Ленин исемендәге колхозларда җитәкче була. Ямаширмә авылында газ кертүдәге тырышлыгы өчен авыл халкы әле дә рәхмәтле. Әнсәр абыйның хезмәт юлы шуннан соң биек тау белән бәйле. Республика беренче полигон оештырдык. Шуп белән заниматься итә. 2000 елның 15 августында безнең туган көн, менә минем алымнарым мине ярдәм шундый диләр, истәлеккә калдырырга. Шуннан инде менә шул 2000 елдан 23 ел дәвамында бүгенге көндә полигонда. Нәрсәгә генә тотынса да тиз һәм җиренә җиткереп эшли ул. Кызулыгым бар, иртән уйлаганны кичкә эшли дә башлыйм ди ул. Бер дә тик тора белми. Вакыт оны жүкләп тә үткәреп була. Или өстәл артында утырып эшләп тә үткәреп була. Арча кызы Бәрия белән гаилә корып яши башлауларына 45 ел узып киткән. Танышу көннәрен бүгенгедәй хәтерлиләр. Колхоз идарәсендә конторда күрештек. Onlar soң мин аларның кодагыйларында күрше авылда квартирада тордым. Ул техникум бетереп, шунда от белән тәтештән абый салып кайтты да, безгә керделәр. Менә шул вакытта беренче тапкыр күрештек без аның белән.
Жәйләр җитте. Біз яфраклар җыярга йөрдек, контордан җибәрәләр. Шул вакытта без аның белән яфрак бәйләргә яшьләр бит инде. Шуңа йөрдек. Аннары соң инде тагын берәр елдан соң гына без очраша башладык. Бергә эшләдек. Ул башта бригадир булып эшләде, аннары агроном, мин экономистым. Менә аның белән танышкачыннан миңа да эшләргә бик җиңел булды, чөнки Шит район, Шит авыл 20 яшьлек кыз бала өчен бу әлбәттә җиңел түгел иде. Ул һәр вакыт миңа ышанычлы ир, ныклы терәк булды. Шулай ук ике яктан да туганнарны тигез күрде, кирәк вакытта аларга һәр даим ярдәм итте. Бүгенге көндә дә ике яктан да туганнар белән Аллага шөкер бик тату дус булып аралашып яшибез. 44 ел хисапчы булып эшли ул. Шактый җаваплы хезмәт. Мин хезмәтемне бик яратып башкардым. Коллективыбыз да бик әйбәт булды. Мин менә 24 яшендә урнашкан идем сельхозхимиягә, шуннан пенсиягә киттем. Кызлары Лилия белән уллары Айдар да үзләре кебек үк тырышлар. Гаиләләре белән Биектауда яшиләр. Аныклары дәвәни, дәвәти дип өзелеп торалар. Аның һәрбер әйткән сүзе бик кыйммәтле. Әни дә безгә аны гел әтигез нәрсә дип әйтер. Әтигез кайткан шириш әйтеп утырабыз, берәр сораулар ниләр булса, шулай дип әйтә торган иде. Тора бара үзебездә һәм әти-әниләр булгач, алар биргән безгә тәрбияне балаларга бирә алсак, без бик шат булырбыз. Алар безнең өчен үрнәк. Әти-әни озын гомерле булсын, без аларны бик яратабыз, хөрмәт итәбез, озын гомер телибез. Сәламәт булсыннар. Бу көннәрдә 70 яшен тутырган Әнсәр Хәлил улының башлыча хезмәт юлы турында сөйләдем. Туган авылына, районына күрсәткән ярдәме, игәнәчелек кеше турында бу сюжетта гына сөйләп тә булмас. Киң күңелле, юмарт, ярдәмчел ул. Тарих белән кызыксына, эзләнә, туплый, яза һәм китап итеп чыгара. Мәктәптә укыган елларда уже әзмәз генә редакция ниләрне, район газетларына да бер хәле генә әзмәз генә ниләрем язганым булды, нитеп тә. Шуннан соң инде колхозларга ниләргә киткәчен, армия сабларына кайткачын, алар белән булмады. Әмма ләкин армиядан кайтып укуны бетереп эшкә керешкәч, минем беренче язмаларым 77-нче елда язылган язмаларым бар. 74-нче елда бераз гына үз тормышымның нәрсәләр булганын, бераз материал дип түгел инде ул да, барыбер көндәлек дип әйтим, менә шундыйрак нәрсә булган минем. Инде беренче китабым минем, ул китап түгел, китап чыгы инде Каракүл Батыр дип, менә минем улы кызым тормышка чыкты, киявенең абыйсы, Дуайратның абыйсы, Каракүл егете Әнвәр Гыйлаҗев. Ул 63 тапкыр районнарда батыр калган. 63 тә калган егет. Россиянең 2 тапкыр, Татарстанның 3 тапкыр чемпионы. Әкиятче Айтуган бабай авылы, дуслары, классташлары, яшьтәшләре турында яза. Тиздән авылдашлары сугыш ветераннары турындагы китабы дөнья күрәчәк. Әнсәр Галиевны мин ел язмашы дияр идем. Чөнки ул язучыларыбызның әле кулы җитмәгән, вакыты тимәгән темаларны күтәреп чыга. Шуны укучыларга бөтен барлыгы, зурлыгы белән ирештерә белә. Һәм ул чын мәгънәсендә әнә шундый зур сәләткә ия дип яза аның турында чираттагы китабында сүз башы итеп дусты язучы Хәбир Ибраһим. Автомобиль байлык, купшылык түгел, хәрәкәтләнү ысулы дип әйткән данлыклы персонаж Ильф һәм Петров романында. Бүген хәрәкәтләнү ысуллары турында Татарстан таможнясының юридик бүлеге җитәкчесе Гөлнара Бариева белән сөйләшербез. Гөлнара ханым, исәнмесез? Хәерле иртә. Кайбер илләр белән дуслык бетүгә бәйле Россиянең автомобиль базарында чит ил машинасы ясаучылар кыенлыклар белән очрашты. Бу факт чит илләрдән автомобильләр кайтуына йогынты ясадымы менә? Сез ничек дип уйлыйсыз? Әлбәттә, гади булмаган экономик шартлар автомобиль базарына йогынты ясады. 2022 елда Татарстан таможнясы чит илләрдән автомобильләрнең алып кайтуының үсешен билгеләп үтте. Евразия экономика союзы илләреннән һәм 3нче илләрдән аңлатам бу ЕСК кермәгән илләр, физик затлар һәм юридик затлар арасында автомобильләрне сатып алу буенча активлылык артты. Менә физик затларның чит илләрдән автомобиль алып кайту буенча статистика бармы?
Татарстан таможнясының ішінлік өлкәсендә булган физик затлар шәхси куллану өчен 2022 елда чит илдән 117 авто алып кертеләр. 2021 елда бары тик 10 гына иде. Айырма якынча 12 тапкыр дигән сүз. Яис илләреннән физик затларның машина алып кайтулары 16 тапкырга күбәйде. Әлеге илләрдән 2255 автомобиль алып кайтылган. 2021 елда физик затлар 137 авто гына алып кайтканнар иде. Демәк, инде чагыштырмача бу саннар күбәя дигән сүз. Әмма кайсы шәһәрдән иң күп алып кайтыла машиналар? Иң күп 1025 автомобиль Казахстаннан алып кайтылган. Бер ел элек бары тик 5 авто. Телевизор караучыларны автомобиль чит илдән алып кайтканда булган куркынычларга игътибар итүләрен сорыйм. Казахстаннан бөтен дөнья сәүдә оешмасына кушылганда барлыкка килгән бурычлары бар. Бурычларның берсе кайбер чит ил автомобильләренә карата түбән таможня пошлиналары кулланыла. Андый автомобильләр шартлы чыгарылган булып санала һәм чит товары статусына ия була. Мондай булган автомобильгә карата таможня чикләүләре куела. Риск астында автомобильләрнең исемлеген федераль таможня хезмәте сайтында карарга була. Һәм инде соңгы сорау Гөлнара ханым, әгәр дә безнең телевизор караучылар үзләре алып кайтырга теләсәләр, мәсәлән, шул Казахстаннан, сез нинди киңәшләр бирер идегез? Автомобиль алып барырга алдыннан белгечләрдән консультация алыгыз. Безнең таможняда хөкүмәт тарафыннан бушка ярдәм күрсәтелә. Көн сайын эшкә көнтәне дәвамында. Мәсәлән, үткән атнада безгә консультация алыр өчен 19 кеше мөрәҗәгать итте. Аларның күпчелегенә утил җыемы түләү буенча консультация бирелде. Автоинформатор телефоны 291 92 00. 2023 елның җәендә Сәләт оешмасына 30 ел тула. Юбилей уңайыннан быел Сәләттә 30 алан эшләячәк. Дөньяның башка тарафларында яшәүче милләттәшләребезнең яңалыклары белән Ләйсән Гайнуллина Дәрия сәхифәсендә таныштырыр. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Актүбә шәһәрендә яшәүче милләттәшебез Риян Бикмөхәмбәтов бала чактан ук спорт белән мавыга. Ушу һәм коралсыз сугышу буенча чемпион. Спорт белән шөгыльләнү актив җәмәгать эшчәнлегенә, бизнес алып баруга, укуга да уңай йогынты ясый дип саный ул. Спорт кешегә сәламәтлектән тыш тагын нәрсә бирә? Әдилә Төхбатова белеп кайтты. Риян Бикмөхәмбәтов кул көрәше буенча тренер. 11 елдан артык балаларны тәрбияләү һәм спорт әзерлеге белән шөгыльләнә. 34 яшендә аның үзенең Гладиатор спорт клубы бар. Үз тәрбияләнүчеләрендә максатлар куярга, җаваплы һәм күп кырлы шәхесләр булырга өйрәтә. Һәр кеше тормышта да, спортта да, эштә дә шәфкатьле, җаваплы, акыллы, гадел булырга тиеш дип уйлый ул. Тренировки и соревнования для ребят это как тренажер. Тренажер, который Күнекмәләр һәм төрле ярышлар егетләр өчен тренажер кебек алдагы тормышта авырлыкларны җиңәргә булышачак. Спорт белән шөгыльләнү егетлек сыйфатларын арттыра, тәрбияне ныгыта. Әйтик, кемдер киләчәктә бизнесмен булыр, ә анда билгеле лидерлык сыйфатлары булырга тиеш. Минем өчен тәрбия беренче урында. Спорт кешене бәләкәй адымнар белән куелган максатларга илтә. Спорт җиңел генә бирелми, әйтә Риян. Ул көчле, артка чигенми торган, максатчан гына кешеләрне ярата. Шуңа күрә Риянның тәрбияләнүчеләр арасында халыкара һәм республика яшь чемпионнары бик күп. Аларның күбесе инде 2-3 елдан соң югары нәтиҗәләргә иреште. Без алардан ни өченлек менә Риянны тренер итеп сайлаганнарын белергә булдык. Меня зовут Егор, я чемпион области, Актюбинской области по рукопашному бою, ММА. Минем исемем Илья, коралсыз сугыш буенча Актүбә районында мин чемпион. Шулай ук төрле спорт юнәлешләрендә күп ярышлар призеры. Бу спорт мәйданчыгына мин 2 ел йөрим. Тренерыбыз бик ошый, ул безгә күнегүләрне өйрәтүдән тыш, аларны дөрес куллану серләренә дә өйрәтә. Серебряный призер. Мин Казахстанның көмеш призеры. Бу спорт төрен үземне яклау өчен сайладым. Спортның теләсә кайсы төрө бик имгәнү куркынычлы булганлыктан балаларны аларны булдырмаска тырышырга өйрәтергә кирәк. Бу уңайдан укыту программасын әзерләгәндә Риян һәрвакыт бу сораулар турында хезмәттәшләре реабилитация табибы Николай Карабасов һәм психолог Алена Шин белән киңәшләшә.
Он как человек очень, такой, скажем, активный, позитивный. Ул бик шәп, актив кеше. Анарда булган лидерлык сыйфатлары мине сокландыра. Ул балаларга куйган максатларына ирешергә булыша. Спорттан тыш, Риан җирле татар үзәге эшчәнлегендә дә актив катнаша. Сабан туйны оештыруга кушыла, яшьләр өчен спорт ярышлары уздыра һәм лидерлык сыйфатларын үстерү буенча төрле форумнарда да катнаша. Спорт һәркемдә булырга тиеш, дип саный тренер. Хәтта иҗади кешеләрнең дә илһамы булмаган вакытлары була. Монда очракта да спорт ярдәмгә килә. Чөнки спорт белән шөгыльләнгәндә баш миенә кислородка байый. Димәк, яңа идея, яңа уй-фикерләр дә киләчәк, дип әйтә ул. Моннан тыш, спорт төрле куркыныч ситуацияларда үзен якларга да булыша. Бу уңайдан мине дә Риан берничә үз-үзеңне саклау техникасына өйрәтте. Что вы можете посоветовать другим ребятам, которые дома сидят? Чтобы они ходили в этот вид спорта, потому что он увлекательный. Там учат не только драться, но и постоять за себя. Гладиатор сила! Обижаем красиво! Сау сәламәт булыгыз, дуслар, һәм күбрәк спорт белән шөгыльләнегез. Дистәләгән шәһәрләр, авыллар, биек таулар, меңләгән чакрымнар. Ижаудан Ирек Әхмәтов 4 ел үз машинасында илебез буенча гына түгел, Казакстан, Үзбәкстанда да сәяхәт итә. Ул сәфәр кылырга ярата, тулырак алдагы сюжетта. Үзең барганда инде, анда үзеңә генә ышаныч. Шуңар күрә әйтәм, машинага лебедка куйдым. Аның белән барыбер ничектер тынычрак бер куя батсаң да үзеңне үзең чыгарырга була. Ирек Әхмәтов Ижау егете 4 ел элек машина алгач ил буенча беренче сәяхәтенә чыга. Үзенчәлекле урыннар, яңа тәэсирләр аны тиз җәлеп итә. Хәзер ул тәҗрибәле сәяхәтче. Узган ел гына 15 меңнән артык чакрым юл үтә. Яз көне Казакстанга бардык без. Казакстан буенча йөрдек. Каспийский күл буенча инде. Хәзер көз көне Памир дигән җиргә бардык. Ул Узбекистан, Казакстан аркылы, Казакстан, Узбекистан, Таджикистан. Анда таулар, күбесенчә биеклек 3тән дә ким түгел, 3тән 4кә хәтле барып җиттек. Быел беренче сәяхәте Пермь өлкәсенә булачак. Биредә мотор урыннар шактый күп. Тик ара артык ерак булмаса да, әле урамда кыш, кар күп ди юлчы. Шуңа күрә машина 100%ка әзер булырга, үзең белән барлык кирәкле әйберләрне алырга кирәк булуын искәртте ул. Кирәклеләре көрәк машинага булырга тиеш кыш көне. Үзеңне казып чыгарга инде. Трос, провод прикуривать торган. Жылы сапоги булса бик әйбәт. Бирок кая туктап узак торасы булса, жылы куртка булса, онсы тагын да әйбәтрәк инде. Минем машинада горелкада йөри, кирәк булса, анда я чәй кайнатып чыгарга инде, я бер нәрсәне җылытырга. Кыш көне генә түгел, җылы вакытта да юлга әзерлек белән чыгарга кирәк. Ирек үз машинасын һәрвакыт белгечләргә күрсәтеп, техник яктан да кимчелекләрен төзәтеп тора. Шуңа күрә юлым һәрвакыт уңа, ә мин яңа сәяхәтләргә тартылам ди ул. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Саулармысыз, кадерле тамашачылар, күңелләр язны көтә, сизәсезме? Кояш нурларын көннән-көн күбрәк чәчә. Нинди генә ел фасылы һәм һава торышы булмасын, безнең студияда көндә яз, көндә җәй. Күңелләрегездә дә шулай булсын. Исәнмесез, кадерле телевизор караучылар, сезне манзара тапшыруның 2нче өлешендә сәламлыйбыз. Замандаш сәхифәсенең герое Биектауда яшәүче Әнсәр Халиулла улы Галиев киң күңелле, олы йөрәкле, ярдәмчел замандашыбыз турында тулырак безнең репортажда. Ашсу ustaсы Резидә Хәсәйнова төрек халык ризыгы мәрҗимәк шурбасы, ягъни ясмыктан өйрә пешерергә өйрәтер. Флорист Лилия ханым белән язгы гөлләмә ясарбыз. Дөньяның Гиннес рекордлар китабы иң озак яшәүче песине теркәгән. Ул Бөек Британияның Филоси исемле мәчесе икән. Бүген аңа 27 яшь. Менә кеше гомер белән чагыштырсаң, бу 121 яшькә туры киләчәк. Чынлап та бик озак яшәгән икән. Дөньядагы башка яңалыклар белән Алия Сәлимҗанова таныштырыр.
Гыйнвар азагында Узун авылы тирәсендә урман хуҗалыгы хезмәткәрләре ялгыз аю баласына тап булган. Сабый әнисеннән адашып калган булырга мөмкин. Кызыл китапка кертелгән Тяньшань кыңгырт аюы булганлыктан бәләкәчнең браконьерлар кулына эләгү ихтималы бар икән. Илнең табигать байлыклары министрлыгы хезмәткәрләре табылдыкны Ташкент зоопаркының тернәкләндерү үзәгенә урнаштырырга була. Белгечләр тикшергәннән соң аю баласының җинесен ачыклаганнар һәм нык арыкланганына игътибар иткәннәр. Ей 11 месяцев, вообще она должна весить. Аңа 11 ай, ул 35-45 килограмм чамасы булырга тиеш. Аның авырлыгы нибары 18 килограмм гына. Аю баласы ана җинестән. Бу йырткыч яшелчәле итле ботка бал, шоколадны бик тәмләп ашый икән. Шул рәвешле тазара да башлаган. Зоопарк хезмәткәрләрен беренче мәлдә сабыйның сәламәтлеге борчый. Бирегә эләгеп 3 көн үткәч, аңа махсус препаратлар, витаминнар бирелгән. Алга таба йыгышлы чирләрдән, шул исәптән кытыру чиреннән дә вакцина ясалачак. Алдагы язмышы әлегә хәл ителмәгән, аю зоопаркта калыр мөгаен. Чөнки озак вакыт тернәкләнү үткәннән соң, аны табигатькә чыгарып җибәрү үлем белән берди хезмәткәрләр. Әлегә бәләкәчкә матур кушамат эзлиләр. 60 яшьлек Юрий Пресновның иртәсе кахвәдән башлана. Алга таба нинди һава торышы булуына карамастан, велосипедта йөрү һәм Нева елгасында кыйыну белән дәвам итә. Көн тәртибенең шулай оештырылуы сәбәпле пенсионер интернет йылдызына әверелгән. 20 елга якын ул бызлы суда кыена. Мин көндә зарядка ясыйм. Кышын көненә 15-20 чакрым, җәен тагында күбрәк араны велосипедта йөреп узам. Көндә Нева елгасында су кыенам. Спорт белән шөгыльләнү сәламәтлекне, иммунитетны, йөрәк кан тамыры системасын ныгыта. Минем хәтта медицина картым да юк. Шул ук вакытта Юрий шыныгу дәресләрен бары тик тәҗрибәле йөзүче Морж киңәше белән генә башларга кирәклеген дә искәртә. Кыш тәмамланырга 6 көн калып бара, әмма күңелем сизә, ул әле тиз генә китмәс. Мартта да карлар, бураннар көтелер кебек тоела. Шулай шул. Кышның аклыгына сокланыр вакыт әле бар, шуңа күрә мөмкинлекне кулдан ычкындырмагыз. Исем китмей читтә үскән Әфрисунга, бананга, ашы булса да гашыйк мин, миләш белән баланга дип юкка гына җырламыйлардыр. Тәлгәш кып-кызыл булып үскән балан әше булса да бик файдалы. Салкын тигәндә дә, кан басымы югары булганда да баланның файдасы һичшиксез тиешәк. Аның файдалы үзлекләрен искә төшерик. Безнең як табигатында үсә торган иң файдалы җимеш агачларының берсе ул балан. Элек-электән әби-бабаларыбыз баланның сихәте турында белгәннәр. Алар баланны ризык буларак кына түгел, дару итеп тә кулланганнар. Элекке заманнарда балан кайрысын хәтта чит илләргә дә чыгарып сатканнар. Аның кайрысы, бутаклары да, чәчәге, җимеше һәм хәтта яфрагы да файдалы. Баланны еш кулланган кеше физик яктан нык була. Салкын тиеп авыруларга тиз генә бирешми. Чөнки баланда С витамины, тимер, селен, каротин һәм фосфор күп. Әлеге җимешнең төше дә үзенчәлекле, ул йөрәк формасында. Башка бер генә үсемлекнеке дә андый түгел. Кемдер баланны әче тәме булган өчен яратмый. Ләкин әнә шул әче тәм шикәр авыруы һәм
Йөрәк кан тамырлары системасы өчен бик файдалы ди галимнәр. Җимешен һәм чәчәген киптереп, кыш көне чәй итеп эчәргә мөмкин. Булай эшләгәндә салкын тиеп авыру куркынычы кими. Кешенең иммунитеты ныгый. Кайрысын апрель айында агачлар яшәргән чакта җыеп, киптереп куярга киңәш ителә. Балан кайрысын стресс кичергән кешеләргә эчәргә кирәк, чөнки ул тынычландыру үзлегенә ия. Салкын тиеп баш авыртканда, тавыш беткәндә, ютәл вакытында бал һәм балан төнәтмәсе кулланырга кирәк. Ул шулай гипертония, йөрәк авыруларын дәвалау өчен дә кулланыла. 1 стакан җимешкә 1 литр кайнар су куеп, суңгач бал белән булгатып куярга һәм көн дәвамында эчәргә кирәк. Ел әйләнәсе организмга витамин җитәрлек булсын дисәгез, балан белән дус булырга киңәш итәбез. Ауылга, шәһәргә тайырга, менә нәкъ әле җырны җырлый, яисә машиналарында кабызып тыңлый, шәһәрдән авылларына кайтып барышлар бүген күп булыр. Рәхәт булса да торган җир сагындыра туган ил диләр шул. Ә без ялларны көтеп тормыйча Балык Бистәсе районына юл алыйк. Авылым иртәсе сәхифәсендә Трой-Урай авылы турында сүз булыр. Балык Бистәсе районының Трой-Урай авылы табигатьнең искиткеч бай һәм матур урынында, мәгърур Шулман елгасының уң як ярында урнашкан. Тормыш итү өчен уңайлы шартлар булганга, кешеләр бу җирләрдә бик борынгыдан яши башлаганнар. Археологик табылдыклар нәтиҗәсендә әйтергә мөмкин, иң борынгы кешеләр монда 2500 еллар элек инде яши башлаганнар һәм аларның яшәгән урыннары ул тарихта Трой-Урай шәһәрлеге дип атала. Ул менә бездән сул якта, шушы 500 метр ераклыкта яр буенда урнашкан. Анда җирдән өелгән валлар, җир өемнәре һәм тирән чокырлар бар. Булар инде саклану өчен төзелгән корылмалар. Шәһри Болгар дәүләте барлыкка килгәч тә кешеләрнең шул урында яшәгәнлеге билгеле. Шулман елгасы Болгар дәүләтенең төньяк чиге булган, биредә чик саклаучыларның заставасы була. Алар дәүләтне дошманнардан саклаган, моннан ерак түгел генә борынгы Кашан каласы җирләре. Куркыныч була калса, ут ягып хәбәр иткәннәр. Сакчыларның Алтын Урда дәүләте вакытында да биредә яшәгәнлеге мәгълүм. 1973 елда монда археологик казылмалар үткәрелә һәм шул вакытта бик тә кыйммәтле бер табылдык табыла. Ул Иран, Персия акчасы. Бу инде күрсәтеп тора 1000 еллар элек үк монда яшәүче кабиләләр Каспий диңгезе буендагы халыклар белән сәүдә иткәннәр, алар монда килгәннәр һәм шушы алар арасында элемтә булган дип. Казан ханлыгы чорында кешеләр бүгенге авыл урынына күченә һәм Урай дигән татар авылы барлыкка килә. Шулман елгасы биредә кискен борылыш ясый, авыл исеме дә шуннан диләр. 1552 елда Казан ханлыгы таркалганнан соң патша указы нигезендә татарлар инде зур елга буйларында, Шулман буенда яшәргә аларга рөхсәт бирелмәй, алар моннан күчеп китәләр һәм шуңа күрә монда руслар яши башлый һәм шуңа күрә алар бу авылның исеме бераз үзгәрә. Урай сүзе авыл исемендә кала. Монда 17нче гасырларда монастырь була, шуңа күрә авылны монастырь Урайы дип атыйлар. Бүгенге көндә ул Троицкий Урай дип атала, чөнки мондагы ширкәүнең исеме Троицкий була. Троицкий ширкәүе исеменнән Троицкий Урай дип атала. Бүген авылда урыслар да татарлар да бердән булып яшиләр. Ширкәү һәм мәчет эшли. Соңгы җанисәп авылда татарларның күпчелек булуын күрсәтә. Моның сәбәбе 1970-80 елларда гөрләп эшләгән Береговой совхозы тарихы белән бәйле. Сугыш вакытында һәм сугыштан соңгы елларда монда аз яшәгәннәр. Ул вакыттагы списокларны карасаң, берничә фамилия генә бар. Татарлар бик күп яши башлый. Безнең монда бик көчле алдынгы совхоз, Береговой совхозы бар иде. Аның җитәкчесе Зимуров дигән кеше, ул бик яхшы хуҗалык җитәкчесе булды. Ул вакытта безнең авылда шактый гына совхоз хисабыннан квартиралар төзелде һәм авылда совхозда эшчеләр җитмәгәнлек
үзенчәлеккә күрә шушы квартиралар төзеп, башка авыллардан яшь семьялар монда күчеп килделәр һәм совхозда эшли башладылар. Бүген гөрләп эшләгән совхоз юк. Җирләргә җирле инвесторлар хуҗа. Трой Урай авылында 220ләп хуҗалыкта 500гә якын кеше гомер итә. Авылның Шулман елгасы буенда урнашуы шәһәр халкын кызыктыра. Күп йортлар дача буларак файдаланыла. Аннан соң бу җирләр балыкчыларның да яраткан урны. Алар Шулманнан җәен дә, кышын да китми. Бездә кунакта бүгенге шигырь шигъриятенең иң күренекле, иң үзенчәлекле вәкилләреннән берсе аның иҗаты тоташ шигъри эзләнүләрдән тора. Шигырь, поэмалар белән беррәттән рубагыйлар, газәлләр, эпиграммалар, мәдхияләр, назирәләр. Күп китаплар авторы, шагыйрь, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы Габдулла Тукай премиясе иясе Илфак Ибраһимов. Ул безгә Мөхәммәд Мирза тәхәллүсе белән таныш. Исәнмесез? Хәерле көн сезгә. Хәерле көннәр барчабызга да. Сезне инде кунакка чакыруыбызның төп сәбәбе улда булса юбилей кичәсе. Әйдәгез шушы темага тукталыйк. Кайчан көтелә, тамашачыларны ни көтә? Сез аны үзегез юбилей кичәсе дип атыйсызмы? Нинди иҗади кичәме? Нинди аңлатма бирәсез әлеге мәҗлескә? Бу мәҗлеснең сәбәбе әлбәттә минем зурайып китүем. Каләмдәшләрем әйтә, сиңа 70 яшь тулган икән. Бик әйбәт сиңа шул кирәк диләр. Гөл яшь булып йөреп булмый икән, күңел яшь. Менә инде вакыт үзенекен итә. Шигырьдә дә шундый сүзләрем бар минем. Вакыт кына түгел дисмән. Тик ул гына хак баяны бирә ала. Халыкларга, патшаларга, шагыйрьләргә, алыпларга, барыбызда вакыт хөкемендәге кешеләр. Мин инде алай зарланып әйтүем түгел. 70 яшькә килеп җиткәнбез икән, күпмедер дәрәҗәдә иҗатыбыз бар икән. Һәм инде шушы вакыйга уңаеннан иҗат кичәсе үткәрергә булдык. Ул Сәйдәшев исемендәге зур концертлар сараенда узачак шушы көннәрдә. Төгәл итеп әйткәндә 27 февраль көнне. Әдәбият сөючеләрен чакырып калам әлбәттә. Монда инде шушы үземнең гомер буе язылган иң уйлы, иң тормышка бәйле шигырьләремне укыячаклар, артистлар, профессионал артистлар һәм шулай ук бик моңлы, үзенчәлекле җырларда җырланачак. Бу җыр сәнгатенең осталары башкаруында. Менә шундый. Сезнең сорауга җавап. 70 яшь, ул бит ниндидер тормышка да, иҗатка да берникадәр нәтиҗә ясый торган, алга таба нидер максатларда куя торган чыраймы? Шуңа күрә ниндирәк менә нәтиҗәләр белән килеп кирдегез шушы елларга дип сорыйга әле. Нәтиҗәләрне әйткәнчә вакыт чыгара барыбыр да. Ләкин шуның белән бер рәттән мин барыбыр да үземнең шушы эшләгән чорымдагы иҗади эшчәнлегемә бәяне алдым дип уйлыйм. Миңа битараф булмады галимнәр. 300-гә якын фәнни мәкалә басылган икән минем шушы 50 еллык иҗат гомеремдә. Менә сез әйткәнчә инде теге үземнең төп иҗат юнәлешем минем әлбәттә ул шәрык шигъриятына бәйле. Илфак абый, сез бүген өр-яңа китап белән килгәнсез, мәңгелек юлында дип атала. Нәрсәләр анда тупланган? Без барыбыз да мәңгелек юлында. Яшәү мәгънәсе дә шулай, җиргә килү, китү. Менә шушы ике арада без яшәп калырга тиеш, иҗат итәргә тиеш, үзебезнең гаиләбезне төзеп, балаларны калдырырга тиеш. Бу да инде минем менә бер балам шикелле. Монда минем зур күләмдә әсәрләрем, эпик әсәрләрем. Мөхтәр Мутинга багышланган драматик поэма. Мөхтәр Мутин минем якташым. Ул бездән Токталышыга авылда, минем күрше авылда гына. Мин гомер буе аның турында язарга хыялланган идем. Ул инде очерк булып та язылды, ул инде проза әсәре булып та язылды. Һәм ниһаять менә шигырь теле белән драма әсәре язылды. Менә шушы инде бер этабым. Аннан соң мәңгелек юлында исемле поэма язылды. Ул безнең Татарстан Республикасының төзелүенә
Тастың түзілігі 100 жылға бағышланған еді. Ләкин біз білеміз, біздің дәулетшілігі, біздің тарихыда ол 1000 жыллар біле есептәнә. Шушы 1000 жылларның арғы яғына шығып, әзірек тарихны үйреніп, бүгінгі күнге бәйләп, шундай нәтижелер ясарга туры килде. Һәм әлбәттә, китапта инде дистә еллар буе язып килгән, Адәм баласы исемле циклын дәвам итә. Бу шагыйрьнең, иҗат кешесенең көндәлек эше иҗат итү, соңгы елларда язылган шигырьләр, соңгы 4 ел эчендә язылган шигырьләр, поэмалар мине монда кертеләр. Мөмкин булса, менә шушы җыентыктан безнең телевизор караучыларга да берәр зур булмаган эфирда менә вакытка сыеша алган bir әсәрегезне, шигырегезне тәкъдим итә алмассыз микән? Бүген бит халыкара туган телләр көне. Мен әйтер идем, бүген шагыйрьләр, иҗатчылар көне. Бүген укытучылар көне. Бүген ана телен безгә инде әннәт тәлиб өйрәткән әткәйләр теле дә. Шуңа күрә мин шигърият турында укырмын. Аерма татлы газабың шигърият кылыңнан, сине эзләп килде җаным. 1000 яктылык йылыннан. Бизмә шигырь, ятим итмә кылыңны, алма җаннан йомшак җылы кулыңны, балкыт илаһымнан алган нурыңны, яктырт мәңгелеккә илтәр юлымны. Ана телебез сакланса, үзебезнең телебездә мәктәпләрдә укыту булса, без мәңгелеккә барабыз. Минем мәңгелек юлында китабым да шулай ук бина алда торган юбилей кичәмнең исеме дә мәңгелек юлында. Татар әдәбияты, татар сәнгате, татар мәдәнияте ул мәңгелек юлында. Ул шулай булмыйча кала алмый. Чөнки аның тамырлары ныклы. Һәм бүген шөкер, менә дөньяның вазгыятның шундый булуына карамастан, бездә әле иҗади атмосфера бар, иҗади алгарыш бар. Алда инде менә киләчәктә шулай булсын өчен дөньялар тыныч булсын иде, илебез тыныч булсын иде, гаиләләребез дә иминлек булсын иде. Һәм гомумән бүген иң олы дефицит ул татулык, тынычлык һәм иминлек. Мин халкыма, әдәбият сөючеләргә, минем иҗатымны ихтирам итүчеләргә теләр идем, фақат менә шушы иминлекне, безгә иминлек кирәк. Бик зур рәхмәт, чыннан да менә шушы сез әйткән иҗат юлы, татар иҗат юлы мәңгелек булсын сезнең китап исемендәгечә. Зур рәхмәт әйтеп калабыз сезгә һәм көтәбез сезнең мәҗлисегезне Алла бирсә. Рәхмәт итегез. Бик зур рәхмәт әйтеп саубулашабыз. Гаиләсе өчен ул ныклы, терәк, ышанычлы ир, дуслары өчен киң күңелле, юмарт, ярдәмчел дус. Сүз Замандаш сәхифәсенең бүгенге герое Әнсәр Галиев турында. Апас районы Олы Булгайыр авылында 6 балалы гаиләдә туып үскән Әнсәр абыйны язмыш җилләре Биектауга алып килә. Аның хезмәт юлы гаиләсе үзе һәм игелекле эшләре белән якыннанрак танышый әле. Әнсәр абый Апас районы Олы Булгайыр авылында дөньяга килә. Кичкенәдән тырышлыгы, белемгә омтылуы, эшкә җаваплы каравы белән аерылып тора. Башта техникум, аннан институтта белем ала. Хезмәт юлын туган авылында бригадир булып башлап җибәрә. Агроном булып эшләп ала һәм язмыш җилләре аны Биектауга алып килә. Озак еллар сельхозхимиядә, аннан Киров, Ленин исемендәге колхозларда җитәкче була. Ямаширмә авылында газ кертүдәге тырышлыгы өчен авыл халкы әле дә рәхмәтле. Әнсәр абыйның хезмәт юлы шуннан соң Биектау белән бәйле. Республика беренче полигон оештырдык. Шуп белән заниматься итә. 2000 елның 15 августында безнең туган көн, менә минем алымнарым мине яратам шундый диләр, истәлеккә калдырырга. Шуннан инде менә шул 2000 елдан 23 ел дәвамында бүгенге көндә полигонда. Нәрсәгә генә тотынса да тиз һәм җиренә җиткереп эшли ул. Кызулыгым бар, иртән уйлаганны кичкә эшли дә башлыйм ди ул. Бер дә тик тора белми. Вакыт оны жүкләп тә үткәреп була. Или өстәл артында утырып эшләп тә үткәреп була. Орша кызы Бәрия белән гаилә кырып яши башлауларына 45 ел узып киткән. Танышу көннәрен бүгенгедәй хәтерлиләр. Колхоз идарәсендә конторда күрештек. Onlar soң мин аларның кодагыйларында, күрше авылда квартирада тордым. Ул техникум бетереп,
Шунда от белән тәтештән абый алып, абый салып кайтты да, аны безгә керделәр. Менә шул вакытта беренче тапкыр күрештек без аның белән. Җәйләр җитте. Без яфраклар җыярга йөрдек, контордан җибәрәләр. Шул вакытта без аның белән яфрак бәйләргә яшьләр бит инде. Шулай йөрдек. Аннары соң инде тагын берәр елдан соң гына без очраша башладык. Бергә эшләдек. Ул башта бригадир булып эшләде, аннары агроном, мин экономистым. Менә аның белән танышкачыннан миңа да эшләргә бик җиңел булды, чөнки Шит район, Шит авыл 20 яшьлек кыз бала өчен бу әлбәттә җиңел түгел иде. Ул һәр вакыт миңа ышанычлы ир, ныклы терәк булды. Шулай ук ике яктан да туганнарны тигез күрде, кирәк вакытта аларга һәр даим ярдәм итте. Бүгенге көндә дә ике яктан да туганнар белән Аллага шөкер бик тату дус булып аралашып яшибез. 44 ел хисапчы булып эшли ул. Шактый җаваплы хезмәт. Мин хезмәтемне бик яратып башкардым. Коллективыбыз да бик әйбәт булды. Мин менә 24 яшендә урнашкан идем сельхозхимиягә, шуннан пенсиягә киттем. Кызлары Лилия белән уллары Айдар да үзләре кебек үк тырышлар. Гаиләләре белән Биектауда яшиләр. Аныклары дәвәни, дәвәти дип өзелеп торалар. Аның һәрбер әйткән сүзе бик кыйммәтле. Әни дә безгә аны гел әтигез нәрсә дип әйтер. Әтигез кайтканчы эш әйтеп үтербез, бер инде сораулар ниләр булса, шулай дип әйтә торган иде. Тора бара үзебездә һәм әти-әниләр булгач, алар биргән безгә тәрбияне балаларга бирә алсак, без бик шат булырбыз. Алар безнең өчен үрнәк. Әти-әни озын гомерле булсын, без аларны бик яратабыз, хөрмәт итәбез, озын гомер телибез. Сәламәт булсыннар. Бу көннәрдә 70 яшен тутырган Әнсәр Хәлил улының башлыча хезмәт юлы турында сөйләдем. Туган авылына, районына күрсәткән ярдәме, игәнәчелек кеше турында бу сюжетта гына сөйләп тә булмас. Киң күңелле, юмарт, ярдәмчел ул. Тарих белән кызыксына, эзләнә, туплый, яза һәм китап итеп чыгара. Мәктәптә укыган елларда уже әзмәз генә менә редакция ниләрне, район газетларына да бер хәле генә әзмәз генә ниләрем язганым булды, нитеп тә. Шуннан соң инде колхозларга ниләргә киткәчен, армия сабларына кайткачын алар белән ни булмады. Ләкин армиядан кайтып укуны бетереп эшкә керешкәч, минем беренче язмаларым 77-нче елда язылган язмаларым бар. 74-нче елда бераз гына үз тормышымның нәрсәләр булганын, бераз материал дип түгел инде ул да, барыбер как көндәлек дип әйтим, менә шундыйрак нәрсә булган минем. Инде беренче китабым минем, ул китап түгел, китап чыгы инде Каракүл Батыр дип, менә минем улы кызым тормышка чыкты, киявенең абыйсы, Дуайратның абыйсы, Каракүл егете Әнвәр Гыйлаҗев. Ул 63 тапкыр районнарда батыр калган. 63 тә калган егет. Россиянең 2 тапкыр, Татарстанның 3 тапкыр чемпионы. Әкиятче Айтуган бабай авылы, дуслары, классташлары, яшьтәшләре турында яза. Тиздән авылдашлары сугыш ветераннары турындагы китабы дөнья күрәчәк. Әнсәр Галиевны мин ел язмашы дияр идем. Чөнки ул язучыларыбызның әле кулы җитмәгән, вакыты тимәгән темаларны күтәреп чыга. Шуны укучыларга бөтен барлыгы, зурлыгы белән ирештерә белә. Һәм ул чын мәгънәсендә әнә шундый зур сәләткә ия дип яза аның турында чираттагы китабында сүз башы итеп дусты язучы Хәбир Ибраһим. Тәмле булсын сәхифәсендә бүген төрек кухнясына мөрәҗәгать итәрбез. Европада күбесе фастфудка күчсә, Төркиядә халык милли ризыкларын өстен күрә. Чөнки алар токлыклы да, тәмле дә, файдалы да. Иртә белән һәр вакыт диярлек бер үк төрле меню бирелә: йомырка, 4-5 дәнә зәйтүн, ипи, сыер майы, сыр, бал һәм чәй. Икенче ашта икмәк, ит, фарш, яшелчәләр кебек ингредиентлар еш очрый. Ашсы устасы Риза Хусайнова безне төрекчә аш пешерергә өйрәтә. Ул мәрҗимәк шырбасы дип атала. Безгә афет улсын диясе генә кала. Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Бүген без сезнең белән төрек ризыгы пешерербез. Ул мәрҗимәк шурбасы дип атала. Ясмык шулпасы була инде ул безнеңчә. Аның өчен безгә кишер, суган, бәрәңге кирәк булачак һәм инде ясмык. Кыздырыр өчен сыек май, тәмләп җибәрер өчен әз генә сарымсак кирәк булыр һәм инде атлан май. Табынга биргән вакытта менә шулай аны
кипкән сахари белән бирәбез. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Эшебезне иң беренче суганнан башлыйбыз. Мин инде зәйтүн майы салам. Төркиядә һәрвакыт ризыкларны зәйтүн майы белән әзерлиләр. Суганны ваклыйбыз, турыйбыз. Без ашны әзерләгән вакытта һәр вакытта да шупа кайнатабыз, сөяк салабыз, ит салабыз. Бу менә шулай алар итсез генә ясмык ашы әзерлиләр. Суганны ничек турасагыз да ярый, эре турасагыз да ярый. Без аны барыбер миксер аша чыгарабыз. Безне әби суган турарга кушкан вакытта без еласак, "Эй, кызым, еламагыз әле. Еласагыз, кайнанагыз усал була" дип әйтә торган иде. Менә Аллага шөкер, кайнана да усал булмады. Нинди генә булса да суган елата инде ул. Хәзер инде кишерне әзерли торабыз. Кишерне дә шулай ук кыздырабыз. Әлбәттә, кишерне инде вак угыштан усагыз да ярый. Мин шулай эре угыштан уам. Ничек күңелегез куша. Менә суганыбыз безнең чыжлый башлады. Кая барсам да шулай мин башка халык ризыкларын кызыксынып карыйм һәм ничек әзерлисез дип сорыйм пешекчеләрдән. Әлбәттә, миңа инде бик үземә кызык, беләсем килә һәм сезгә дә аны менә күрсәтәсем килә. Сезнең белән дә үзем белгәнне бүлешәсем килә. Ясмыкка килгәндә, ясмыкны әлбәттә алдан юып киптерергә кирәк. Кыры килеш biz аны кыздырырга салабыз. Менә безнең тәмле исләре чыкты. Хәзер инде ясмыкны салабыз. Монда кемсә салмыйм әле күп. Һәм шулай кишер һәм суганда без ясмыкны бергә кыздырабыз. Хәзер бәрәңгене дә салып җибәрәбез. Бәрәңгене ничек турасагыз да ярый. Анда без аны барыбер миксер белән изәбез. Бу безнең инде суп пюре кебек була. Менә безнең ясмыгыбыз инде шулай әзрәк парланды. Без аңа хәзер шулай кайнар су салабыз. Шупа түгел, кайнар су. Хәзер инде 40 минут ул шулай әкрен генә кайнап утыра. Тыз һәм борычны без сыңрак истибез. Менә шулай без аны капкач белән каплап куябыз да һәм изелеп пешкәнен көтәбез. Ботка рәвешенә килде. Хәзер инде без аны миксер белән изәбез. Тыз истибез. Инде кара борычны салып җибәрәбез. Sarımsak istеп җибәрәбез хәзер. Әз генә атланмай да салып җибәрәбез. Bismillahirrahmanirrahim. Сахарины içine салып бирсәк тә ярый. Мин инде шулай аны тәлинкәнең янына куям. Бик тәмле, хөрмәтле дусларым, хөрмәтле тамашачыларым, әзерләгез әле бу ясмык ашын. Ашларыгыз тәмле булсын. Матур тормышлар телим сезгә.
Буйсынға, фигураға зыян китермей тұрған ең популяр жиләк жимеш мандарин икәнен білейдігізмі? Ол ең аз калориялы жиләк жимеш санала. Мандарин йомшағы 89% судан һәм 12% шикерден тұра екен. Ол аппетитны, мәддәләр алмашу процессларын яқшырта, гипо һәм А витаминоз вақытында kullanıla. Мандаринның жимеше генә түгел, қабығы да бик файдалы. Алдағы минутларда сүз шул хакта булыр. Халык арасында кибеттә мандариннар өчен низак чыкканын күргәнегез бармы? Әйе, бу хәлгә бигрәк тә кыш айларында тап булырга мөмкин. Әмма бүген сүз ул хакта түгел. Бүген әлеге яраткан җиләк җимешнең файдасы хакында сөйләрбез. Дөресрәге, мандарин кабыгының файдасы турында. Еш кына чүпчелегенә озатылучы мандарин кабыгы көн күрештә матурлык өлкәсендә һәм халык медицинасында ярдәм итә. Киптерелгән кабыктан чәй пешерсәгез, суык тиюдән, йокысызлыктан, нерв авыруларыннан ярдәмен күрерсез. Шулай ук мандарин кабыгы һаваны чистартыр, бактерияләргә каршы торыр, гомумән озакка чыдам булган исе сезнең кәефне һичшиксез күтәрер. Шәй хакында әйттек, ә менә конкрет авыруларны дәвалар өчен айрым кагыйдәләрне истә тотарга кирәк. Мисал өчен суык дигәндә, тамак авырулары булганда мандарин кабыгын суга салып кайнатырга һәм капланып хуш исле парны иснәп утырырга кирәк. Шулай ук мандарин кабыгыннан ясалган төнәтмә бүлмә гөлләренең үсүенә дә йогынты ясар. Ә кабык үзе гөл яки агач тирәсендә иләшкән вак бөҗәкләрдән кырмыскадан саклар. Безнең тапшыру ахырына якынлашты. Иртәгә ватанны саклаучылар көнендә Татарстан Яңа гасыр һәм ТНВ Планет телеканалларында барысы да җиңү өчен дип аталган телемарафон оеша. Кадерле иратларыбызны ватанны саклаучылар көне белән тәбрик итәбез. Туган җир, ата-ана, бала, гаилә иминлеге сезнең җилкәләрегезгә салынган. Шул җаваплылыкны үз өстегездә тоеп, ватанны саклаучылар сафында булганыгыз өчен рәхмәт сезгә. Шушы теләкләрдә без сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз. Айваз, сине дә якынлашып килүче бәйрәм белән тәбриклим.